ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз туктаусыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәрвакытта ирешеп торсалар иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җомга көнен бөтен көннәрнең хуҗасы итеп билгеләде. Менә шушы Рамазан аенда булган, изге Рамазан аенда булган изге җомга көнендә, әлхәмдулилләһ, шушы мәсҗидебезгә Аллаһ Тәгаләне зикер итәргә, Вәгазь тыңларга, аның сүзләрен тыңларга. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сүзләрен, хәдисләрен тыңларга, вәгазьләнергә җыелдык. Аллаһ субханаһу ва тәгалә кабуллардан кылса иде. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, җәннәтне күргән кеше буларак, Җәннәтне дә, җәһәннәмне дә күргән кеше буларак, җәннәтне сыйфатлап биргән. Беразын гына булса да. Иннә фил җәннәти гурафан ди. Дөреслектә ди, җәннәттә ди, шундый бүлмәләр бар ди. Шундый бүлмәләр бар. Тура зуһуруха мин бутуниха. Аның ди эчке ягыннан карасаң ди тышы күренә. Ва мин зуһуриха иля бутуниха. Аның ди тышкы ягыннан карасаң ди эчке ягы күренә. Шушындый бүлмәләр бар ди җәннәттә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сөйли. Ягъни бу безнең күз аллау белән күз алдына китерә торган нигъмәтләр түгел. Менә дөньяда вакытта да шушындый үтә күренмәле пыяладан ясаган, төрлечә, төрле материаллардан ясаган бүлмәләр бар. Җәннәттәге, әлбәттә, андагы сүзләр, андагы сыйфатлар бөтенесе дә Чагыштырыр өчен генә, җәмәгать. Ләкин без аларны күз алдына китерә алмыйбыз. Шул вакытта бер бәдәви гарәбе торып баскан да әйтә, Эй Аллаһ илчесе, ди, кемнәр өчен соң ул, ди? Ул бүлмәләр кемнәр өчен әзерләнгән? Пәйгамбәребез җавап бирә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, иң беренче сүз, Лимән атабәл кәлам. Кемнең ди сүзе ди йомшак, матур, яхшы сүзләрне сөйли ди. Аллаһ риза булган сүзләрне сөйли торган кешегә ди. Лимән атабәл кәлам. Ягъни Ул сүгенү турында бөтенләй сүз бармый. Яхшы сүзләр, кешенең күңелләрен күтәрә торган сүзләр. Ягымлы, йомшак сүзләрне сөйләгән кеше ди, яхшы сүзләрне сөйләгән кешегә ди. Лимән атабал кәлам вә әдәмә сиям уразаны ди даим тотучы һәр вакытта. Ягъни көн саен түгел. Ягъни ул аны гадәткә керткән була ураза тотуны. Рамазан аенда инде ул җәмәгать айның башыннан алып ахырына хәтле тотарга тиеш. Айның башында, айның уртасында, айның ахырында түгел. Өчәр көн түгел. Теләге булган вакытта түгел. Башыннан алып ахырына хәтле. Лимән әдәм ас-сиям. Уразаны ди, ураза чыкканнан соң, әле ул башка вакытларда да тагын ураза тотарга гадәтләнгән була ди. Лимән әдәмә ссыям. Ва салля билләйли вән-насу ниям ди. Кешеләр йоклаган вакытта, ди, йокының тәмле вакытында, ди, төнлә намаз укучылар, ди, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Шушылар өчен әзерләнгән, ди, шушы урыннар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткәнемчә, җәннәтне күрде, чөнки Миграҗ кичәсендә Җәбраил алейһиссәлам белән бергә җиденче кат күккә ашкан пәйгамбәр ул, Аллаһның илчесе. Җәннәтне дә, җәһәннәмне дә үз күзе белән күргән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәтта Миграҗда булмаган вакытта да җирдә намаз укыган вакытта Аллаһ Тәгалә күрсәтә җәннәтне. Нинди намаз вакытында? Кояш тотылган вакытта укый торган намаз бар, ике рәкәгать. Җәмәгать белән мәчеттә укылган менә шул намаз вакытында пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм бер адым алга адым ясый, аннан соң артка адым ясый. Сәхабәләр аны күргәннәр, намазда бит инде йөрелми бит инде, йөрмибез. Намаздан соң сәхабәләр сораганнар, Эй Аллаһ илчесе, без синең алга атлаганыңны күрдек һәм кулыңны сузганыңны күрдек, аннары соң артка чигенгәнеңне күрдек. Сәбәбе нәрсәдә дип сорагач, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Алга атлавымның сәбәбе ди, миңа Аллаһ Тәгалә җәннәтне күрсәтте ди. Дөньяда вакытта, җәмәгать, без дә әллә кайдагы сурәтләрне, видеосурәтләрне күрәбез. Үзебез сөйләшәбез. Һәрберебезнең кесәсендә, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә күрсәтә җәннәттәге күренешне. Һәм мин күрдем, ди, җәннәттәге агачларны, ди. Кулымны суздым, ди, җимешне алырга, ди. Шундый реальный, шушындый күз алдына килгән, Аллаһ Тәгалә күрсәтә. Кулымны суздым, ди. Виноград җимешен алырга. Әгәр дә мин аны алган булсам, ди, ала алган булсам, ди, сез, ди, аның белән, ди, заман ахыры җиткәнчегә хәтле тукланган булыр идегез. Заман ахыры җиткәнче ашар идегез, ди сез аны. Шундый ул зур, шундый бәрәкәтле. Ләкин инде дөньяда вакытта ул җәннәт җимешен алу мөмкин түгел. Һәм артка чигендем, шул вакытта җәһәннәмне дә күрсәтте, ди Аллаһ Тәгалә. Куркып, ди, җәһәннәмнән куркып артка чигендем, ди. Җәмәгать, безнең ураза тотуларыбызның сәбәбе. 20 рәкәгать тәравих намазларының укуыбызның сәбәбе, шушында басып торуларыбызның сәбәбе, җәмәгать, Аллаһының ризалыгына ирешеп җәннәткә керү түгелмени? Ул бит җәмәгать кеше үлгәч, урыны җәннәттә булсын дип кенә җәннәткә кертеп булмый. Җәннәтне кәсеп итәргә кирәк. Шушы хәдиснең ахырында пәйгамбәребез әйтте: "Ва саллу бил-ләйли ван-насу ниям." Кешеләр йоклаган вакытта, кешеләр тизрәк арыдым дип әйтеп, кешеләр җәмәгать күз алдына китерегез. Кешеләр тәравих намазы укыйлар. Менә син иң хәерле кеше. Укыйсың икән тәравих намазы, син хәерле кеше. Кемдер шул вакытта өендә инде ничәнче төшен күреп ята шушында. Йоклыйлар җәмәгать шушы Рамазан аенда. Рамазан ае йоклый торган ай түгел, җәмәгать. Ул кәсеп итә торган ай. Икенче хәдисне алсак, шушы хәдиснең ахыры нәкъ шушылай бетә төнге намаз хакында. Төнге намаз ул тәравих намазы. Икенче хәдистә Габдулла ибн Сәлам пәйгамбәребезнең сәхабәсе риваять кыла. Мәдинәдә ди, мин ди, яһүдләрнең ди раввиннары идем ди, яһүд. Галим. Абдулла ибн Сәлам ул яһүд булган Мәдинәдә. Бер вакытны ди, кешеләр тавышлана башладылар ди, Аллаһ илчесе килде, Аллаһ илчесе килде дип. Ягъни Мәккәдән пәйгамбәребез килә Мәдинәгә. Мухаҗир булып. Ягъни күчеп киләләр Мәккәдән Мәдинәгә. Дин тотарга ирекле урынга иркен булсын дип әйтеп, кәферләрдән качып. Кем икән дип әйтеп, ди, бардым, ди, янына, ди, кешеләр җыелышканнар янына, ди. Мин аның, ди, күрдем дә, ди, йөзенә карадым да, ди, белдем, ди, бу ялганчы кешенең йөзе түгел икәнлеген, ди. Бу ялганчы кеше түгел. Ни өчен җәмәгать йөзенә караган? Чөнки Тәүратта, яһүдләрнең китабында язылган Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сыйфаты. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ягърифунәһу кәмә ягърифунә әбнәәһум. Алар ди, үзләренең балаларын таныган кебек таныйлар иде ул Аллаһ илчесен, ди яһүдләр. Күрдем дә, ди, менә ул Аллаһ илчесе икәнлеген белдем, ди. Шул вакытта вәгазь сөйли иде, ди. Ничек дип әйтте, ди, кешеләргә, ди. Йә әйюһәннәс, дип әйтте, ди. Әй, кешеләр! Беренче киңәше, ат'имут та'ам. Кешеләрне ашатыгыз, дип әйтте. Ризык бирегез. Ничек булса да, мохтаҗлар инде әлбәттә беренче урында тора. Мохтаҗ булмаса да, кешеләрне ашату. Ашка җыепмы, болаймы, кешеләрне ашатыгыз ди. Ва атагимут та'ам. Беренче, әф ва әфшус сәлам. Сәламне таратыгыз. Әссәламу алейкум дип әйтеп ди, белгән кешеләргә дә, белмәгән кешеләргә дә сәлам бирегез. Әссәламу алейкум дип. Атгыймут тагам, ризык ашатыгыз, кешеләрне ашатыгыз. Василул архам дип әйтте ди. Бик мөһим булган, ислам динендә зур урын алып тора торган киңәшне бирә пәйгамбәребез. Фарызны туганнарыгыз белән араны өзмәгез, йөрешегез ди. Бәлки туганнарың синең Синең белән араны өзгәннәрдер. Туганнарыгыз белән йөрешегез. Алар белән араны өзмәгез, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең аяте Коръәндә. Василул архам. Ахырдан җәмәгать килә тагын шул Пәйгамбәребезнең әмере, Васаллу бил-ләйли вән-насу ниям. Кешеләр йоклаган вакытта, гафил, гафил булган, битараф, гафил, битараф дигән сүз. Битараф, равнодушный, диненә, үзенә, кыямәт көнендәге үзенең язмышына, киләчәгенә салкын караган кешеләр йоклаган вакытта, ди, намаз укыгыз дип әйтте, ди. Төнлә намаз укыгыз дип әйтте. Кайбер кешеләр әйтә, җәмәгать арыйбыз ди. Нәкъ менә шул арыганга күрә җәмәгать чакырырга кирәк аларны. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, "Я Билал, арихна бис салат" ди. Эй Билал ди, азан әйт әле ди, рәхәтләник әле ди намазда ди җәмәгать. Рәхәтләник әле, ял итик әле. Менә, җәмәгать, Рамазан аендагы укыла торган намазларның исеме тәравих. Тәравих. Рәхәтләнә торган намаз. Әгәр дә кеше төнге намазлардан ераклаша икән, ул белсен, ул Аллаһы Тәгаләдән ерагая. Пәйгамбәребез икенче хәдистә әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Галәйкум би кыямил ләйли. Сез ди, төнге намазларны укырга тиешсез ди. Сез ди, төнге намазларны ди укырга тиешсез, сезгә ул тиешле ди. Фә иннәһу, хәзер әйтән нинди гыйбадәт икәнлеген. Фә иннәһу дәбус салихин ди. Ул ди, кабләкум, сезгә хәтле яшәгән изге кешеләрнең гадәте ул ди, төнге намазда тору. Рамазан аенда гына түгел. Рамазан аенда әгәр дә бер кеше тәравих намазын әле җәмәгать белән укыганда бит ул җәмәгать җиңел, ул рәхәт. Рамазан аенда әгәр дә бер кеше шушы тәравих намазларына йөрергә кызыкмаса, ул башка вакытларда ничек укысын? Шушындый изге, шайтаннар богауланган, җәннәт ишекләре ачылган, җәһәннәм ишекләре ябып, ябылып, бикләнеп куелган айда укымагач. Фәиннәһү дәъбу салихина кабләкум. Сезгә хәтле яшәгән изге бәндәләрнең ди гадәте ул ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ва курбатун ила Аллаһи тәгалә. Менә бу һәм ди Аллаһы Тәгаләгә ул якынаю, ди. Төнге намаз белән җәмәгать Аллаһы Тәгаләгә адәм баласы якыная. Чөнки ул нәфел, ул дополнительный дигән сүз. Фарызны үтәдең, фарызны үтәгәннән соң синең өчен иң хәерле намаз ул өстәмә намаз. Төнге намаз. Афдалус салати раҗули Мөселман кешенең ди, ир кешенең ди, иң хәерле намазы ди, өйдә укыган намазы ди, илләл мәктүбә, фарыз намаздан кала ди. Чөнки фарыз намаз ул мәчеттә укылырга тиеш. Ә тәравих намазы җәмәгать, ул җәмәгать белән укыла, ул сөннәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә: "Вә мәнһәтун лил исми". Ул сине ди, төнге намаз укыган кешене кешегә әйтә. Ул сине төнге намаз укыган кешене гөнаһлардан ди тыеп тора ди, аралый ди. Чөнки син төнге намазда Аллаһ Тәгаләгә якынайгач, синең гөнаһларыңа хәзер якынаю арасына, ике арага, гөнаһлар арасында синең барьер барлыкка килде. Аллаһыга якынайдың изге гамәл белән, төнге намаз белән. Һәм сине Аллаһ Тәгалә гөнаһлардан читләштерә. Вә мәнһәтун лил исм. Вә тәкфирун лиссәйиәт. Ә инде эшләгән гөнаһларыңны Аллаһ Тәгалә гафу итә ди. Вә тәкфирун лиссәйиәт. Эшләгән хата гөнаһларыңны гафу итүнең, гафу ителүнең сәбәбе ди, төнге намазларны уку ди. Һәм ахырдан әйткән җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ва матрадатун ва матрадатун минәл җисми әддә" Синең, ди, тәнеңдә булган авыруларны куа торган әйбер, ди. Төнге намаз. Тәнеңдәге булган авыруларны куа. Әгәр дә бер кеше сәламәтләнергә, шифаланырга теләсә, төнге намазларны укысын. Әллә кайларга барырга мөмкин, әллә нинди клиникаларга, әллә нинди врачларга таба алмаска мөмкиннәр, ләкин җәмәгать, пәйгамбәребез әйтте, ул куа ди, синең тәнеңдәге ди бозыкларны, авыруларны куа ди. Ва матрадатун лиддаи минәл җисм. Бу хәдисләр җәмәгать сахих. Өч хәдис булды. Өчесендә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең өммәтенә киңәш бирде төнге намазларны укырга. Әлбәттә, Рамазан аенда без ястү намазыннан соң шунда ук ниятлибез, тәравих намазын укыйбыз, әлхәмдүлилләһ, Коръән укыйбыз имам артыннан. Җәмәгать белән укылган инде пәйгамбәребез вакытында. Ләкин пәйгамбәребез аны өч кенә көн укыган җәмәгать белән. Ләкин туктаган. Чөнки Аллаһ Тәгаләдән вахи килергә мөмкин, бу намазны сезгә фарыз итәм дигән әмер килү ихтималы булганга күрә, пәйгамбәребез өченче көнне инде җәмәгатькә чыкмаган. Фарыз булыр дип курыкам сезнең өчен, ди. Өммәте өчен борчылган. Фарыз булмаган. Аннан соң аның артыннан халифә булып Әбу Бәкр кала. Әбу Бәкр артыннан килә Гомәр радияллаһу анһу. Менә Гомәр инде яңадан пәйгамбәребезнең сөннәтен торгызып, тәравих намазын укытырга ике имам сайлый, берсе Убәй ибн Кәгъб, икенчесе Тәмим әд-Дари. Ике имам җәмәгать намазын, җәмәгать намазы белән тәравих намазын укыта башлыйлар. Нинди күркәм гадәт, ди аннан соң Гомәр радияллаһу анһу. Пәйгамбәребезнең сөннәтен яңадан торгыза. Чөнки инде бу вакытта фарыз булу ихтималы юк, пәйгамбәребез вафат. Шуның өчен җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең чын өммәте Аллаһ Тәгаләгә якын бәндәләр булуны теләсәк, Теләкләребез тормышка ашсын дисәк, тәннәребез сау-сәламәт, җаннарыбыз тыныч булсын дисәк, шушы Рамазан аенда уразаларны рәнҗемичә, шатлык белән рәхәтләнеп тотарга һәм кичләрен уяу торып, җәмәгать белән тәравих намазларын укып, Төнге намазларны укып, кыямул ләйл, төнге намазларны укып, Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә үзенең ризалыгына ирешүләрне насыйп итсә иде. Әкулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рәхим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Гайшә радияллаһу анһа әйтә, риваять кылып пәйгамбәребез хакында төнлә шуның кадәр озын, озак, озын сүрәләр укып намазда булган пәйгамбәребез. Бер вакытны әйтә, хәтта Хузәйфә ибн Яман дигән сахабәсе әйтә, бер вакытны ди, аның белән төнге намазга бастым ди. Ул Бакара сүрәсен башлады ди. Бакара сүрәсен укып 286 аят җәмәгать үзегез беләсез. Шушы сүрәне укыганнан, укып бетергәннән соң, Аллаһу әкбәр дип, инде рукукка бөгелер дип ди уйлап тора идем ди. Юк, ул ди башлады ди, Әл-Гыймранны ди. Аннары соң ди, Ниса сүрәсен башлады. Һәрбер укыган вакытында Аллаһ Тәгалә җәһәннәм турында әйткән вакытта әле дип дога кыла иде ди, Раббым, җәһәннәм азабыннан сакла дип. Җәннәт турында укыса ди, җәннәт сорый иде ди. Әле узып китми тик кенә. Әгәр дә бер зыянны начар әйбер булса, Аллаһ Тәгаләгә сыена иде ди. Җәннәтне укыса, җәннәтне сорый иде ди. Җәһәннәмне укыса, җәһәннәмнән ди, саклауны сорый иде ди Аллаһ Тәгаләдән ди. Ягъни дога кыла кыла шушылай укыган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Гаишә радияллаһу анһа әйтә, Эй Аллаһ илчесе дип әйттем ди. Аяк Табаннары бүртеп, кабарып, озак басып тору аркасында шешкән, кабарып чыккан, канаган хәтта. Ни өчен шушылай озак укыйсың дип, азапланасың дип сорагач инде пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә. Әфәлә акуну габдән шәкуран. Ничек инде мин, ди, үземнең, ди, хата-гөнаһларымның гафу ителгәнлеген белгән өстенә, ди, җәннәтле булганымны, ди, белгән өстенә, ди, шуңа шөкер итмәскә тиешме, ди. Әле ул җәмәгать шәкир дими, шәкүр ди. Шәкүр ул җәмәгать гел шөкер итүче Аллаһ Тәгаләгә. Шакир ул шөкер итте, итүче. Ә шәкүр һәр вакытта шөкер итүче. Шуңа күрә әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям, "Әфәлә акуну габдан шакуран" шөкер итүче бәндә булмаскамы инде миңа шуның өчен, ди. Димәк, җәмәгать, моннан без тагын без бер дәрес алабыз. Әгәр дә төнге намазларны укый икән кеше, ул Аллаһ Тәгаләгә шөкер итүчеләрдән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы сыйфатларга ия булуны насыйп итсә иде. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم.